Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Türlü tübeklerde yaşavışı halkımız tırmışında hem yaşayışında bulgan koy bir yanılıklar hem vakıgalar bilen bu atna davamında sizni men İnsaf Abdullah tanıştırırmın. Siz Tatarlar tapşırın qarıysız. Bugünkü çıkarılışta Tatar okuşusuna Aygiz Baymuhamedov'un yana kitabı təqdim etildi. Bu indi bizning iki millet arasındagi do'stlikka bundan nig'ituvishini indi ham indi bizning Türkiye dunyodagi yaş populyar avtomda ko'rsatasiz keldi. Мәскәүдә сынчы Әлфис Сабиров күргәзмәсе. Сыннарны санында шул балачакны искә төшерәм инде. Тулымбай авылы халкы имамнарын барлый. Аларны хөрмәтләргә кирәк. Халкыбызга да исәннәрнең кадерен бил, үлгәннәрнең каберен бил дип әйтәләр. Мишка районы Яңагыш авылы эшмәкәрләре. Тырышкан кеше эшли, эшен таба, занимасты. Татар dünyasында көн сайын бик күп яңалыклар һәм бихисап чаралар уза. Аларның мөмкин кадәрен сезгә җиткерү максатыннан тапшырубызда Татар dünyасы яңалыклары. Әлеге яңалыклар бер генә татарны да битараф калдыра алмый. Казанда халыкара мөселман кинофестивале ачылды. Анда 40 илдән 50 фильм күрсәтеләчәк. Бәйгедә Илдар Яхфаров куйган Исән мәсәс кинотасмасы да тәкъдим ителәчәк. Конкурс фильмнары Родина кинотеатрында, конкурстан тыш программаны Мир кинотеатрында карарга мөмкин булачак. Омск һәм Свердлов өлкәләрендә 6-нчы Бөтен Россия татар төбәк тарихын өйрәнүчеләр форумы башланды. Ул 4 сентябрьдән 10-сына кадәр дәвам итәчәк. Анда 150 татар тарихчысы катнаша. Түбән Варта шәһәрендә салынучы мәчеткә ай куелды. Төзелеш 2002 елда башланган иде. Бу мәчетнең 5-нче манарасына ай куелу. Түбән Вартада бүген 40 меңләп татар яши. Мәчетнең беренче өлешен киләсе елга ислам дине кабул ителүнең 1100 еллыгына ачарга планлаштыралар. Быел татарча диктант акциясын онлайн тыңлап клавиатурадан язып булачак. Татарстан һәм Башкортстаннан катнашучылар диктантны 10 сентябрьдә, Россия Федерациясының башка төбәкләреннән катнашучылар 11 сентябрьдә, чит илләрдә яшәүчеләр 12 сентябрьдә яза. Казанда Кәрим Тинчурин исемендәге 10-нчы халыкара заман милли драматургия театр фестивале үтәчәк. Ул 15-20 сентябрь көннәренә билгеләнгән. Җыенда Башкортстан, Мари-Эл, Түбән Новгород һәм Татарстан театрлары катнаша. Татарстанның халык язучысы Гәрәй Рәхим, Григорий Родионов вафат. Танылган шигырьләр һәм җырлар авторына быел 80 яшь тулган иде. Үз вакытында Гәрәй Рәхим Татарстан Дәүләт Советы депутаты, татар матбугатларында эшләде. Соңгы интервьюларының берсен ул Татарлар редакциясына биргән иде. Анда ул татар теленең башка телләргә йогынтысы һәм киләчәге турында сөйләде. Гарәпләрдә, гарәп илләренең беренчәсендә закон бар, махсус закон. Чит Тилләрдән кергән сүзләрне файдаланыргамы, юкмы дигәнне закон рәвештендә судьялар карыйлар да, бу сүзне кертергә ярамый, сын кертергә ярамый дигән карар чыгаралар. Һәм сүзне шушы карарын тотмыйча кертсәләр, аны төрмәгә утырталар. Шын мәгънәсендә сүзләрне шушы телгә, әйтик, татар теленә кертергә ярамый, юкмы дигән комиссия булырга тиеш ниндидер. Галимнәр шундый комиссия сарады эшләр. Менә бу сүзне кертергә ярамый, юкмы? Татарстандамы? Татарстанда шундый әйбер булсын иде димен. Һәм менә ул вакытта безнең татар теленең саф, татарның милли теленең чисталыгы сакланды. Дөнья буйлап яшәүче татарларның яңалыклары, зур чаралары, башлангычлары хакында сез дә безгә җиткерә аласыз, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Хәбәрләрегез өчен адресыбыз экранда. Татарстан язучылар берлегендә Башкортстан егете Айгиз Баймухамедовның китабын тәкъдим иттеләр. Бу аның татар телендә басылган 3нче басмасы. Нахак җыентыгы Казан утлары китапханәсе сериясендә 6нчы китап буларак нәшер ителде. Башкорт язучысы татар укучыларын ни белән җәлеп иткән соң? Бу хакта тулырак киләсе видео язмада.
Минекеләр эше бөтен инде. Бөтен типографиялар белән Казан утлары журналында чыккан яки чыгачак әсәрләрне сайлап кисә китаплары бастыру аны журналның бер кушымтасы итеп алып бару күптәнге хыялым иде ди басманың мөхәррире Рөстәм Галиуллин. Һәм 2021 елда башлап та җибәрәләр. Идея Татмедиа акционерлык җәмгыяте белән берлектә тормышка ашырыла. Ай саен бер китап дөнья күрә. Беренче китап Нәбирә Гыймаддинованыкы 2000 дәнәдә басыла һәм 2 атна эчендә сатылып та бетә. Шулай ук Марат Кәбиров, Хисаметдин Исмәгыйлев, Кәрим Кара, Зөлфәт Хаким кебек авторларның әсәрләреннән торган аерым җыентыклар басыла. Шулай ук 2000 эшәрдәнәдә. Инде менә 6нчы китап чыкты. Бүген көндә менә яңа гына дөньяда күрде Айгиз Баймөхәммәтов дигән башкорт язучысыныкы, яшь егет. Ул бик популяр төрки дөньяда, аның 700 мең тираждан чыга китаплары, Кыргызстан, Казакстан мәктәпләренә кергән. Ул бик безнең татар язучылар белән бик дустана мөнәсәбәттә яши, тәрҗемә итә үзе татарларны. Һәм аны да без бер ел элек бер повестьны чыгарган идек. Бик укучылар аны бик ошатты. Каткастырадылар, уларның әсәрләре тагын чыгачакмы дип. Һәм без менә кисә китабы итеп аны да чыгарга булдык татар телендә. Бу инде безнең ике милләт арасындагы дуслыгыбызны да ныгыту өчен инде һәм инде безнең төрки дөньядагы яшь популяр авторны да күрсәтәсебез килде. Нахак китабын тәкъдим итү чарасында язучылар, матбугат хезмәткәрләре, сәнгать осталары катнашты. Китапның беренче экземплярын Айгиз Баймөхәммәтовка Татмедиа акционерлык җәмгыяте генераль директоры Шамил Садыков тапшырды. Әлбәттә, татарны киләчәге башкортсыз күз алдына китереп тә булмый. Башкортның киләчәге татарсыз күз алдына китереп булмый. Безнең халыкларыбыз, дуслар, туганнар, безгә аралашырга кирәк, бер-беребезне күтәрергә кирәк. Безгә бер-беребезгә булышырга кирәк. Хезмәттәшлек, аралашу без өчен бик мөһим. Дөресен әйткәндә, безнең бу сериядә чыгарга теләүчеләр бик күп. Бу хатынлары китапханәсеннән дип атала. Әмма ләкин безнең бер шартыбыз бар инде. Берничә таләбебез бар. Беренчесе бернинди мактаулы исемнәрне дә карамыйча, авторның әсәре яхшы булырга тиеш. Ул халыкка барып җитә торган. Әлбәттә без хатынлары дигән булгач, аның инде дәрәҗәсендә сакларга тырышабыз. Шул вакытта киң катлам укучының күңеленә хуш килә торган әсәрләрне эзлибез. Икенчедән тагын бер үзебезнең бер максатыбыз бар. Кайбер менә тыйнаграк авторлар була, алар үзләрен күрсәтә белмиләр. Мәсәлән, шул Кәрим Караны әле бик күп киң катлам укучы бер бетерми иде. Без аларга да киләчәктә шундый авторларны да күтәреп, татар укучыларына аларның исемнәрен җиткергә телибез. Чара татар, башкорт көйләре, җырлары белән аралашып барды, килгән кунаклар яшь авторга үз теләк нәсихәтләрен җиткерделәр. Инде китап авторына килсәк, Айгиз Баймөхәммәтов башкорт егете. Бик иртә ятим кала, балалар йортында тәрбияләнә. Хәзер аңа 32 яшь. Шыңкар Республика яшьләр журналының баш мөхәррире. Иҗатка 22 яшендә генә килә. Бүген 4 китап авторы. 2011 елда Калдырма әсәй дигән тәүге китабы дөнья күрә. Һәм аңа танылу китерә. Уннан артык телгә тәрҗемә ителгән, сәхнәләштерелгән, мәктәп программасында да урын алган. Әсәр минем язмышым турында, гомумән иҗатка илһамны яхшы кешеләр белән очрашулар, сәяхәт кылудан алам ди. Инде Нахак китабына аерым тукталсак, Нахак дигән китапка 2 әсәр кергән. Берәү ул Урам баллары дигән повесть, икенчесе Нахак дигән. Бүген ошо китаптың нәкъ Казан утлары бик матур проект уйлап чыгарган. Уларның тырышлыгы менән дөнья күрү минем өчен шатлыклы күренеш, чөнки тугандаш халыктың, тугандаш әдәбияттың һинең иҗатыңа игътибар күрсәтүе ул бик кадерле. Чөнки башкортлар һәм татарлар улар тугандаш, бик якын халыктар, бер-беребезнең әдәбиятын яхшы беләбез. Шулай да бүген Татарстан һәм Башкортстан язучылар берлекләре арасында хезмәттәшлек җитми, конкрет эшләр башкарырга иде. Әлбәттә, аерым язучылар белән аралашу бар. Аларның әсәрләрен татар телендә чыгарабыз ди Иркаил Зайдулла. Уртак бер антологиядә эшләргә кирәктер. Чөнки 20нчы гасыр башына кадәр безнең бит язучылар уртак, алар мәсәлән Башкортстан туган икән, татарны аларны башкорт дип саный, башкорт язучысы дип, без инде татар телендә язгач, һәм үзен татар дип әйткәч, язгач, без аны татар дип саныйбыз әлбәттә. Шуңа күрә монда моңа әллә нәрсә киенергә кирәкмидер, чөнки язучыны, мәсәлән, икенче халыкта үзенеке дип саный икән, ул дөресен әйткәндә бер иҗат бәхете. Киләчәктә дә мондый очрашулар күп булыр әле, чөнки сентябрь аенда без укучыларны Лениногорскида яшәп иҗат итүче Рәмзия Габделхакованың «Зинһар югалма» дигән җыентыгы белән сөендерәчәкләр.
Гүлия Садыкова, Татарлар, Казан. Төркиләр тарихы рәссам күзлеге аша. Мәскәүнең Шәрык дәүләт музеенда скульптор Әлфис Сабировның күргәзмәсе ачылды. Милләттәшебез Пермь өлкәсендә туып үсә, әсәрләре нигездә үзе иҗат иткән мифлардан. Рәссамның күңеленә ниләр якын, ниләр борчый. Аю бала күргәзмәсенең кайбер мизгелләре киләсе видео язмада. Иҗади шәхесләр иртәме соңмы Мәскәүдә очрашалар диләр. Мәскәүнең Шәрык дәүләт музеендагы чираттагы күргәзмә моңа дәлил. Ул Пермь татары Әлфис Сабиров әсәрләрен туплаган. Аның әсәрләрендә мифик затлар сынландырылган. Йомшак тәрбиядә үсеп, шул гелдә әйтик сыннарны саганда шул балачакны искә төшерәм инде. Шуңа күрә күп скульптуралар да бар шул балачакта булган истәлекләр. Рәссам иҗаты белән теләге булган һәркем таныша ала. Музей Татарстан һәм Мәскәү татарлары мөхтәрияте белән бик күптәннән хезмәттәшлек итә. Бу күргәзмәдә тамашачылар мифик каһарманнар, аллалар, сугышчылар, шаһзадәләр белән таныша ала. Монда ук рәссам эскизлары буенча эшләнгән зәркан әйберләре куелган. Вот эти вот мифы и легенды, они настолько замечательно вкрапляются в нашу жизнь и в тюркскую какую-то вот историю, что кажется, что это придумали когда-то очень давно. Аю бала күргәзмәсендәге экспонатлар төрки халыклары тарихына яңа бер мәгънә бирә. Рәссамның мифлар белән үрелеп барган фантазиясе безгә яңа дөнья ача. Бу күргәзмәне чит илләрдә тамаша кылганнар инде. Аның выставкасы бөтенегез белгәнчә Лувр музее каршындагы галереяда булды. Ул вакыт минем өчен үзе икенче әкият. Әлфис Сабиров Пермь краеның Ишем авылында туып үскән. Пермь педагогия училищесын тамамлаганнан соң иҗат итә башлый. Хәзер аның иҗаты белән кызыксынучылар саны артканнан арта. Яңа дуслары табыла, алар Мәскәүдә дә барлыкка килде. Инде быелгы күргәзмәнең үзәгендә Аю бала дип исемләнгән сын. Ул үткән белән бүгенгене тоташтыручы буыннар чылбыры. Теләге булган һәркем Әлфис Сабиров иҗаты белән 3 октябрьгә кадәр таныша ала. Инсаф Абдулла, Дина Газалиева, Татарлар, Мәскәү. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә Тулымбай авылы халкы имамнарын барлый. Аларны хөрмәтләргә кирәк. Халкыбызга да исәннәрен кадерен бил, үлгәннәрен каберен бил дип әйтәләр. Мишкә районы Яңагыш авылы эшмәкәрләре. Тырышкан кеше эшли, эшен таба, занимается. Татар шагыйре Шәүкәт Галиевның исәннәрнең кадерен, үлгәннәрнең каберен бил дигән шигъри юллары бүген инде канатлы сүзгә әйләнде. Соңгы елларда нәсел, гаилә тарихына, милләтебезнең танылган шәхесләренә карата мөнәсәбәт тамырдан үзгәрә. Кемдер авыл, гаилә тарихын өйрәнә, икенчеләре шәҗәрәләр ясый. Менә Чуашстанның диния нәзарәте исә 20нче гасырда авылларда имам булып эшләгән кешеләрнең язмышын өйрәнеп, аларның каберлекләрен барлый. Шундый ук изге гамәлгә республикабызның Буа районы Тулымбай авылында да кирештеләр. Bunlar чылбырын саклау эше белән хәбәрчебез Рамис Сафин танышып кайтты. 19 гасыр башында Чуашстанның Шыгырдан авылында 2 мәчет була. 1896 елда исә соңрак халык телендә Кәҗә урамы мәчете дип йөртеләчәк 3нче мәчеткә салына. Аны төзү эшләрен башлап йөрүче Казанның Апанай мәчете каршындагы Касимия мәдрәсәсен тәмамлаган Сәләхетдин Сәлимҗанов була. Патша Россиясы мөселманнарының Уфадагы диния нәзарәте рәисе мөфти указы белән 1895 елда Сәләхетдин Сәлимҗанов хәзерге Чуашстанның Шыгырдан авылына имам хатиб итеп билгеләнә. Шул ук елны 47 яшьлек указлы мулла авылның бае Абдулхалид Тимербулатовның кызы Фәхриҗан белән гаиләдә кырып җибәрә. Сәләхетдин хәзрәт үзенең кече бабасы Абдулхалид һәм авыл халкы булышлыгы белән Шыгырдандагы 3нче мәчетне һәм аның янында мәдрәсә салдыра. Нәкъ менә шушы урында 1896 елда ачылган мәчет Совет хакимияте елларында тегеләрәге 1929 елда ябыла һәм аның манарасы киселә. 1944 елда исә аны күршедәге Батыр авылына күчерәләр һәм аны баны итеп файлана башлыйлар. Сәләхетдин хәзрәт бик зыялы һәм укымышлы кеше була. Ул 1880-1895 елларда Кытайда, Ташкентта, Бухарада һәм Әстерханда имамлык һәм мөгаллимлек итә. 1897 елны Ислам ханга барып, Бухарага барып, сынау
үткән һәм аңа бергәннәр Дамылла исеме. Тарихтан мәгълүм 1921 елда Идел буенда кот очкыч корылык була. Ачлыктан йортлары белән генә түгел, авыллары белән дә халык кырыла. Шул чорда Сәләхтин хәзрәт Әстерхандагы дуслары белән сөйләшеп, авылдашлары өчен чәчүлек орлык кайтаруга ирешә. Иген тиелгән баржа тәтешкә килә. Хәзрәт 20 ат яллап, аларны алырга китә. Юлда кич кунарга дип хәзерге Буа районы Карланга авылына керәләр. Менә шушы Карланга килеп җиткәч, кинәт кенә авырап китә. Һәм аны кертеп калдыралар монда хәзрәткә, Юнус хәзрәткә. Менә шунда инде ул әйтә, әгәр дә үлсәм, шушы зиратта, безнең зиратта җирендәгез атымны суеп, халыкка өләшегез дип. Менә шулай итеп, ул икенче көнне үлеп китә. Юнис абыйларга кертеп юып, шуннан күмгәннәр аны, атын суеп, халыкка өләшеп калдырганнар. Мөдәррис ага сүзләренә караганда, хәзрәтнең үлгәненә 100 ел узса да, аның бала аныклары бабаларының каберлегенә ел сайын кайталар. Аны карап, тәртиптә тоталар. Бүген хәзрәт кабере янында аның авылдашлары шыгырданлылар. Dünya nazarаты тарафыннан үзебезгә максат куеп, һәрбер Чувашиянең татар авыллары, менә мөселманнар яшәгән җирлектә һәрбер зиратта күмелгән имамнарның исемнәрен барлап, менә зиратка кергән җирдә шул истәлек тактасы булдырырга дигән максат куйдык. Шундый ук бөек имамны искә алу кичәсе Буа районының Толымбай авылында да узды. Бу көнне Толымбайлар Казаннан һәм тирә күршеләрдән кайткан кунаклар 18нче гасыр уртасында авылда имам вазифаларын башкарган ишан хәзрәт Әхмәр бине Юнус Толымбай истәлегенә Коръән укып, борынгы авыл зиратындагы аның каберлегенә төрбә куйдылар. Изге чарага ишанның нәсел дәвамчылары да кайткан. Бу минем 6нчы буын бабамның энесе була Әхмәр хәзрәт. Безнең нәселебез буенча инде без Борһанетдин нәселе санабыз бу авылда. Безнең бу авылда бөтен җил тегермәннәре безнең нәселдә булган. Безнең 3 җил тегермәне булган. Шулар исәбенә халыкны да ярдәм иткәннәр, үзләре дә хаҗга җөргәннәр, гомер буе дин тотканнар. Әлеге чараны бер туган Фәрит һәм Раил Садриевлар оештырган. Алар авылдашлары белән бергәләп, моннан 100 ел элек ябылган зиратны чистарталар. Хәзрәт каберенә агачтан сукмак салып төрбә куялар. Бабайның сөйләүләре буенча, менә манаралар кисеп йөргән чырларда, хәтта кабер ташында Әхмәр хәзрәтнең качырып куйганнар, менә бу шаукымнар зиратларга да килеп җитәр дип, менә шундый билгеле кеше булган. Ул инде савык туручы булган, целитель диләр инде. Ул Бухарада укып кайткан, бик зур галим булган кеше. Ул мәдрәсә төзеткән авылда, мәчетләр районда төзүдә бик зур эшләр алып барган. Бу чараны күреп, башка авылларда, төбәгә бездә Татарстанда башка авылларда шул чараны күреп, үрнәк алып шулай эшләсәләр бик әйбәт булыр иде. Мондый изге кешеләр әлбәттә һәр авылда бар. Аларны белергә кирәк, аларның иҗатын укырга кирәк, өйрәнергә кирәк һәм әлбәттә мондый бәйрәмнәрне һәр авылда үткәрергә кирәк. Искә алу чарасында катнашкан Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин мондый каберлекләрне һич кенә дә килеп табыну урыны итеп түгел, хөрмәт күрсәтү һәм дуа кылу урыны итеп карарга чакырды. Без бары тик Раббыбызга гыйбадәт кылырга тиеш, ләкин шундый зиратларга барыбер без хөрмәт күрсәтәбез нәрсәгә, чөнки алар безгә үрнәк, бу галимнәр, аларны хөрмәтләргә кирәк. Халкыбызга да исәннәрнең кадерен бил, үлгәннәрнең каберен бил дип әйтәләр. Шуңа күрә алар өчен, алар да дуага мохтаҗ, алар өчен без дуа укыйбыз, дуа кылабыз һәм алар безнең өчен үрнәк булырдай шәхесләр. Шуны онытмаска кирәк. Буа районының 2 авылында оештырылган бөек шәхесләребезне искә алу кичәләре кунаклар катнашында Корбан ашы мәҗлесе белән тәмамланды. Чуашстанның Батыр, Татарстанның Буа районыннан Рамис Сафин, татарлар. Бүген без үзгәрешләр заманында яшибез. Һәркем сынау алдында. Ничек итеп тормышны киләү кешенең күбрәк үз кулында. Билгеле, бу чиракта татар халкы бер кайчанда югалып калмый. Хәзер без сезне Башкортстанның Мишка районы Яңагыш авылына алып барырбыз. Анда гомер иткән милләттәшләребез шәхси эшмәкәрлек белән шөгыльләнә, умарта тота, сарымсак үстерә, кәҗәләр асрый. Буларның барсы хакында да Ләйсәнә Садретдинова видео язмасында. Авылда шын мәгънәсендә хезмәт сөюче халык яши һәм нәрсә белән генә шөгыльләнмиләр алар. Мәсәлән, менә Яңагыш авылындагы Заһидуллиннар гаиләсе кәҗәләр тота. 40-ка якын
Кәҗә тотасыз? Ай, кәҗә тотабыз. Үзебезнең тәкәһеле бар инде. Кирип киттек инде, сумдык. Казлар да тотасыз икән, әле күркәләрегез дә бар икән. Бар. Менә авылда, бит инде күп кеше әйтә, эш юк дип авылда. Сез килешәсезме бу фикер белән? Эш бик күп, вакыт юк. Эшләгән кешегә эш табыла. Ни өчен нәкъ менә кәҗә белән шөгыльләнә башладыгыз? Әллә инде без элек эштә торган северда, шул кайттык да бер кәҗә алдык. Ада кәҗә тиз үрсәй. Шуннан һөттәрле артык була башлады. Кайда ятырганы? Башта һөткенә озак кымыз ясай баштадык. Захитовларның гаилә эше бу. Башта балалары хәзер инде оныклары булыша. Авылда җир җитәрлек, кәҗәләр тәртипле генә көтүләре белән чыгып китәләр. Вакыт җиткәч үзләре кайтып керәләр. Көтәргә кирәк түгел, өйрәтеп куйган кебек. Кулга киләләр, бик ягымлылар. Менә шундый болын кырларда йөргәчтен кәҗәнең сөте тәмле, хуш исле була икән. Өстәл тулы ризык. Буларның барсында нәкъ менә кәҗә сөтеннән ясыйлар икән. Кәҗә сөтеннән әзерләнгән ризыкның һәрберсе хакында тәфсилләп сөйләде хуҗабикә. Аларның файдасы да бик күп икән, бигрәк тә аллергиядән интеккән кешеләргә. Әйе, һәр хезмәтнең үз җае. Гомумән, Яңагыш авылында эшмәкәрлек киң таралган. Авылда яшьләр һәрберсенең үзенә источник таптылар. Бар менә 7 пасека бар, 7 кеше 7 пасека тоталар. Шул пасекаларда койсында 30 башкорт, койсында 50 башкорт, койсында 70 башкорт, шул курт белән шөгыльләнәләр инде. Содан барлар менә кәҗә бит инде бая барганда күрдек инде, кәҗә белән займаслар бит инде. Барлар яшьләр бишәр сыер тоталар, аткормга унар бозау үстереп, үгез ясап, шуларны сатып, реализовать итеп, шул белән займаслар. Содан бар авылда 3 семья бокчаларында сарымсак үстереп саталар, күбәйттереп, бәрәңге урынына сарымсак үстереп. Содан бар бер яшь егет җиләк белән займаслый башлады. Һәр хәлдә халык эшле. Эшли, тырышкан кеше эшли, эшен таба, займаслый. Менә егетләр әле менә авылда үткәндә күрдегез бит инде. Бөтен җирдә күп итеп печән ташыган. Значит, аларда мал күп. Бишәр сыер, унар бозау, суарыгын тота. Һәрберсе хәзер алар үзләре мал күп тоткач, белоруслар алдылар, печән зыярга теге рулонный пресслар алып, бөтен техникалар һәрберсе үзенә җыеп, шул техника белән, теге кул көче белән түгел, техника белән шул печәнне җыеп башкаралар инде. Менә әгәр дә без шәхесләргә тукталсак, кемнәр чыккан әлеге авылдан? 1921 елның 20 августында туа Гази Казыхан улы Загитов, Мулла Кушкан исеме Гизетдин аның. Шушы авылда үсеп, мәктәптә укып, чыгып китә. Әйе, халык каһарманы авылы ул Яңагыш. Рейхстагка беренче булып байрак кадаган татар егете Гази Захитов менә шушы Башкортстанның Мишкә районында урнашкан зур булмаган татар авылында туып үскән. Монда аның нигезе саклана, музее бар, аның исемендәге урам һәм ярты авыл халкы аның фамилиясын йөртә. Ләйсән Асадретдинова, Татарлар, Яңагыш авылы, Башкортстан Республикасы. Бүгенге менә шулар мөхтәрәм милләттәшләребез. Татарлар тапшыру һәр вакыт сезнең белән элемтәдә бер генә шалтырату һәм хатта игътибарсыз калмый. Изге гамәлләр кылып, татар булуыбыз белән горурланып яшик. Сау булыгыз.